Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 26 сентябрь, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, файдалы атна теләп калабыз. Узып баручы ел Россиядә яшәүче халыкларның мәдәни мирас елы буларак билгеләп үтелә. Максаты күп милләтле халыкларның гореф-гадәтләре, тарихын, этно үзенчәлекләрен саклап калу һәм үстерү. Ел кысаларында төрле мәдәни чаралар үткәрелеп килә. Республикабызның дәүләт камера хорыда халыклар дуслыгы дип исемләнгән яңа проект әзерләгән. Тамашачыларны нинди программа көтә? Проектның үзенчәлекләре турында мин хорның җырчылары Роза Габдрахманова һәм Нәзирә Хөсәенова белән сөйләшермен. Бүген кызлар студиябызның кунаклары. Хәерле көн, исәмез кызлар, хәерле көн Роза, Нәзирә. Хәерле көн, исәмсез. Мәдәни мирас төшенчәсе үз эченә фольклор, халык бәйрәмнәре, гомумән алганда сәнгать төшенчәләрен сыйындыра. Сез эшләгән иҗади коллективта менә мәдәни мирасны саклап калуда, үстерүдә зур өлеш кертә дип әйтәсем килә. Килешәсез минем фикер белән? Әлбәттә. Россиядә быел мәдәни мирас елы игълан ителгәчтен, минемчә Татарстанда иҗат чәчәк атты. Ләкин бу безнең хор өчен бик зур яңалык булмады, чөнки дәүләт камера хоры гомере буе мәдәни мирасны, рухи байлыкны саклау өстендә эшли. Безнең Татарстанда бик күп төрле милләтләр яши, һәм шул милләтләрнең мәдәниятын, менталитетын, телләрен без халыкка, тыңлаучыга музыка, җыр аша җиткерәбез. Чөнки җыр ул бик зур рухи көчкә ия. Беренче секундтан ук, кеше тыңлый башлаганнан ук, җыр кешенең фикерләү сәләте, акылы, күңеле белән, хисләре белән идарә итә башлый. Һәм инде программаның үзенчәлекләре дә бар. Без монда аерым җырлар гына ишетмибез. Программа 4 өлештән тора. Кайсы юнәлешләрне керттегез анда? Тамашачы нәрсә күрәчәк? Безнең проектта тамашачы күрәчәк иң беренче күзгә күренеп торган ул костюмнар. Һәм ишетәчәк төрле интонациялар. Һәрбер халыкның үз интонация, үзенә генә хас. Һәм шул ук вакыт аранжировкалар төрле кызыклы, матур, алар һәрберсе бер-берсенә ошамаган дисәк тә була. Һәм төрле телләр инде. Төрле җырлар, төрле телләрдә. Бигрәк тә менә бу без ишетмәгән, белмәгән нинди телләрдә җырлар яңгыраячак? Кайсы милләтләрнеке? Серб, удмурт, чуаш, алар крәшен татарлар җырлары да бар инде безнең кызлар башкаралар. Миңа үземә ошо Азәрбайҗан җырлары. Син җырладың солировала еще. Әрмән җырын, Роза нык матур башкарал әрмән җырын. Менә әйтеп тә китәсебез килә, без узган сезонның ахырында Алабугада Борис Березовскийның Җәйге кичләр дигән фестивалендә чыгыш ясадык. Һәм без анда этномикс дигән безнең проектны тәкъдим иттек тыңлаучыларга. Аларга миңа калса бик ошады. Без анда ул проект эчендә төрле җырлар тупладык. Анда грузин, әрмән, Азәрбайҗан, серб, рус, төрек халык җырларын берләштереп башкарып чыктык. Һәм бу миңа калса бик актуаль күренеш. Мәсәлән, мин хәзер әрмән халык җырында сезгә үзүгөн генә китерә алырым. Рәхим итегез.
Бик матур булды, Роза, бик зур рәхмәт. Нәзирә, сезнең яратып башкара торган җырыгыз бармы? Әлбәттә бар. Ул Сакмар дип атала ул җыр. Ул юллык татарлар җыры. Башкортстан республикасында чыккан ул. Юллык татарлары ул шәһәрдә яшәгән золотопромышленник дәрдмәндләр. Шул чорда чыккан җыр бу. Сакмар дип атала. Җырлап та бирәсезме? Әйдәгез. Әйдәгез, рәхим итегез. Бик матур. Сезнең хордан димәк һәрбер җырчыны аерым солист итеп куйсак та була икән. Чөнки Миләүшә ханым миңа калса бик таләпчән һәм һәрбер җырчыны сайлап ала торгандыр, шулай бит? Менә бу программаны тормышка ашырырга президентлар гранты ярдәм итте. Һәм инде әлбәттә сезнең хорның җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Миләүшә ханым Тыминдаровның да үз фикере бар моңа карата. Әйдәгез әле бергәләп шуны тыңлап китик. Вот фонд президентских грантов и вот эти инициативы, которые поддерживаются нашим правительством, они замечательны тем, что вот мы, творческие люди, мы же мечтаем, мы оторваны от быта, от каких-то вопросов материального свойства. А мне кажется, вот эта государственная инициатива, она дает возможность поддержать наши мечты, наши чаяния, наши порывы поэтические. И она дает им такую вот материальную базу, которая позволяет реализоваться всем этим проектам. И это чудесно. Потому что мечтайте, ребята, мечтайте и подавайте на эти гранты. Потому что самые ваши смелые мечты всегда могут поддержаться и саккумулироваться вот в такие вот чудесные проекты, которые все-таки идут во славу нашего Отечества и позволяют нам быть сегодня и сейчас счастливыми. Сөйләшүебезне кызлар дәвам итәбез. Күп милләтле җырлар яңгырайчак инде һәм менә республикабызда безнең күп милләтле бит. Сезнең менә бу хор эчендә шуны сизәсезме сез? Нинди милләт вәкилләре сезнең белән бергә янәшәдә чыгыш ясыйлар? Әлбәттә сизәбез. Безнең хор эчендә дә бик күп төрле милләт кешеләре безнең белән бергә эшлиләр. Мәсәлән, Удмурт, Мари, Чуаш республикаларыннан килгән кешеләр безнең белән бергә җырлый. Без ул телләрдә җырлар башкарабыз. Һәм мисал итеп, мәсәлән, китерә алам, киләсе концертта безнең белән Кырым татар җырчысы Мелек чыгыш ясаячак. Сезнең хор күп гастрольләрдә йөри. Менә үзегезнең игътибар иткәнегез бармы? Тамашачы хор сәнгатен бүгенге көндә ничек кабул итеп ала икән? Без бит инде менә мәсәлән күбрәк теге гармунга кушылып җырлаганнар, эстрада җырларын, хор бик тә үзенчәлекле юнәлеш, хор башкаруы. Тамашачы әзерме менә бу хорны кабул итеп ала микән? Ничек Аладыр дип уйлыйм, чөнки концертларда biz чыгыш ясыйбыз. Халык артист халыкның энергиясын сизә. Ул аны белә, яратамы аны юкмы? Һәм һәрбер концерт азагында мин шуны аңлыйм, безнең халык ярата, ошата безнең җырлаганны, безнең башкарган җырларны. Һәм
әзер, ник әзер булмаска. Аха. Сезнең фикер, Роза, ничек уйлыйсыз? Минемчә, безнең Татарстан дәүләт камера хорының иң мөһим максатларының берсе ул гомуми Татарстан хоры булдыру. Халыкны җыр аша дус итү, аларны берләштерү. Без концертларыбызда һәрвакыт сизәбез, халык безнең белән бергә кушылып җырлый. Аннары дөр килеп кул чаба. Без аларга аның өчен бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәм безнең концертларга күбрәк йөрсеннәр иде дибез, чөнки алар без аларның энергиясын сизәбез һәм без үзебез дә зур хезмәт куйганда алар безгә үзара шундый Көч биреп торалар. көч бирәләр, үзләренең энергиясын безгә тапшыралар. Без аларга энергияны бирәбез, алар безгә. Һәм бергә җырлагач, минемчә, безнең арада дуслык барлыкка килә. Гомумән халык арасында дуслык була, алар бергә җырлаганда. Бу сезнең ниндидер үзенчәлегегез инде. Залда утырган тамашачыны бергә кушылып шулай җырлату. Әйе, безнең үзенчәлек дип уйлыйм. Әйе. Һәм инде шунысын гына әйтәсе калды, бу яңа концерт программасын кайсы шәһәрләрдә нинди тамашачылар бәхетле булалар күреп китергә? Иң беренче 4 октябрь көнне без Чаллы шәһәрендә чыгыш ясаячакбыз. Алабугада 6 октябрь һәм 11 Әлмәттә чыгыш ясаячакбыз. Тамашачыларны көтеп калабыз. Әйе, көтеп калабыз. Һәм инде әлбәттә хорның җитәкчесе Миләүшә ханым да тамашачыларны чакырып кала. Әйдәгез бергәләп шул чакыруны карап китик әле. Дорогие Челны, дорогая Елабуга, дорогой наш Альметьевск, дорогой наш поющий Татарстан. Все время когда мы собираем концерты здесь, в Казани, в Большом концертном зале, я все время вас вижу, я все время вас чувствую. Мои замечательные татары, которые больше всех в мире любят петь, которые лучше всех это делают. Я всегда чувствую ваше присутствие. Для меня поющий Татарстан — это не просто какие-то красивые слова, а я вижу ваши лица, ваши переполненные мечтой и чувством счастья глаза. Вот приходите на наши концерты, и мы, как всегда, будем себя чувствовать 100% счастливыми людьми, потому что мы поем о любви, о нежности, добре и счастье. Әлбәттә инде башкаручы, артист гастрольләрдән башка яши алмый. Менә сезнең өчен шәхсән гастрольләр ул нәрсә? Ничек аларны каршы аласыз? Ничек гастрольләрдә йөрисез? Үзегезгә нәрсәләр аласыз гастрольләрдән? Белмим инде кемнәр ничектер. Мин мәсәлән, кай вакытта уйлыйм, һәм ул бик еш була. Менә берәр кая җибәрмиләр ичмаса, берәр кая барып кайтмыйбыз ичмаса, поезд белән или самолет белән дип уйлыйм. Ул гел ниндидер урынны, вакытны алмаштыру, бүтән шартларда, бүтән җирдә булу, гастрольләр ул гел бүтән төрле хисләр кичерү. Минем өчен ул сәяхәт. Төрле шәһәргә, якын тирә шәһәр булса да, анда син яңа кешеләр белән танышасың, аларның сәнгатен күрәсең. Ул синең өчен бер дәрес була. Син шул вакытта өйрәнәсең дә, аларны да өйрәтәсең. Ул сиңа опыт та була. Мин үзем өчен плюслар гына күрәм инде. Ару талу да мөһим түгел. Алар бөтенесе бетә, җырлый башлагач, рәхәт инде. Бер нәрсә кирәкми. Ару-талу онытыла, ә менә булган эмоциялар, алар шулай озак вакытлар искә төшереп торалар, күңелгә кереп калалар, шулай бит? Әйе. Килеп, бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Әлбәттә, инде шундый матур иҗади коллективка бар ди уңышларны теләп калабыз. Һәм инде алдагы тапшыруларда да сезне көтеп калабыз. Сау булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Ел сезоннары алышынганда иммунитет кискен түбәнәя. Кешегә энергия җитмәү хәл юклыгын китеп чыгара. Табиблар эш һәм ял вакытын чиратлаштырырга, якыны тәүлегенә 7-8 сәгатьтән дә ким итмәскә, шулай ук ашауга да игътибар итәргә, күбрәк аксымлы ризыкларга өстенлек бирергә тәкъдим итәләр.
Сезон алышыну төрле салкын дию авыруларының артуы белән дә бәйле. Бигрәк тә балаларыбызны саклап каласыбыз килә. Ойрый авыруның симптомнары, дәвалану ысуллары һәм кай очракта кичектермәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу турыда тапшырубызның даими эксперты, медицина фәннәре кандидаты Илдус Латфуллин сөйләп китер. Балалар авырып китә икән, әлбәттә, менә бәләкәй булганда, аны кичекмәстән докторга күрсәтергә кирәк, табибка барырга кирәк. Шулай без ОРВИ белән авырып китә торган балаларга ата-аналар белеп торсын өчен кызыл флаг дип аңлатабыз. Кызыл флаг ул ниндидер бик әйбәт булмаган симптомнар, мондый симптомнар башланганда сезгә кичекмәстән табибка күренергә дигән сүз. Бит, мәсәлән, бик югары температура булса, әгәр дә температура 38.5-тән 30-дан арта икән, бәләкәй балаларын шул көнне докторга күрсәтергә тиеш. Баланың сулавы үзгәрсә, мәсәлән, бала бик еш сулый башласа, одышка диләрне русча, бит, одышка булганда докторга күренү тиеш. Бала сусызланганда, ул нәрсәдән күренә? Сөю әзәя баланың, тиресе кырый, елаганда күз яшьләре күренми, авыз эче кырый. Менә мондый симптомнар булганда, шул көнне берничә сәгать эчендә докторга күренергә тиеш. Баланың тире төсенә игътибар итәргә кирәк. Әгәр дә баланың төсе үзгәрә икән, агарып китә, бармак очлары зәңгәрләнеп китә, иреннәре зәңгәрләнеп китә икән, ул вакытта икенче көнгә, өченче көнгә чаклы көтәргә ярамый, шул көнне табибка күренергә тиеш. Нык итеп эш китү, эш киткәндә кан күренү, кебек симптомнар булганда шулай ук врачка күренергә тиеш. Озноб дигән симптом бар. Температура күтәрелгәндә бала иши, аяклары, куллары салкынайып китә. Бу да бренди җитди инфекция булуына күрсәтергә мөмкин. Мондый очракларда шулай ук докторга күренергә тиеш. Кайчакта әтиәниләр баланың йөрәге еш тибүенә игътибар итә. Бу да бик мөһим симптом. Әгәр дә йөрәк тибүе 120-дән 130-дан үтә икән, шулай ук бу бала бәлки бренди көчле инфекция белән авырый, аны докторсыз озак тотарга ярамый. Якын вакытларда докторга күрсәтергә кирәк. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау организациясе безгә балаларга куркынычлы рәвештә бары тик 2 генә жаропонижающий тәкъдим итә. Нурофен белән, ибупрофен белән парацетамол. Башка жаропонижающийләр алар бар, ләкин аларны куллануның зарары менә бу югары температурадан күбрәк булырга мөмкин. Шуның өчен бары тик нурофен белән, ибупрофен белән парацетамолны кулланырга ярый балаларда. Шулай бу дарулардан башка физик ысуллар да кулланырга мөмкин. Мәсәлән, баланы җылы су белән сөртеп алырга мөмкин, әзрәк кенә җиләтеп алырга мөмкин. Ләкин монда бер нюанс бар. Әгәр дә баланың температурасы күтәрелгәндә, аның куллары, аяклары салкынайып китә икән, әгәр дә озноб дигән нәрсә бар икән, ул вакытта менә бу физик ысуллар я файдасыз, я хәтта зарарлы да булалар. Шуның өчен озноб булганда физик ысулларны куллану тыелган. Сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз дигән теләктә калып, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.